Assalamu alaikum, газиз татар халкы. Сіз Татарстанның төп җиде яңалыгын карыйсыз. Ниһаять, әбиләр шуга да килеп җитте. Гүзәл, син шашлык ашарга өлгердеңме соң бу җылы көннәрдә? Юк. Өлгерерсең әле. Башлыйк. Казан шәһәр Думасының 4-нче чакырылыш депутатлары беренче утырышларында баш каламыры итеп Илсур Метшинны сайлады. Шәһәр җитәкчесен яшерен тавыш бирү юлы белән сайладылар. Сайлауда 48 депутат катнашты. 44 парламентарий Метшин кандидатурасы өчен тавыш бирде. 4-се каршы чыкты. Метшин мэр булып 5 еллык срокка сайланды. Мэр билгеләвенчә, алда авыр һәм җаваплы эш көтә. Тулысынча килешәбез. Сибгат Хаким урамыннан тулысынча яр буен эшләргә кирәк бит әле. Рөстәм Нәбиев Эльбрус тауына менүе өчен 5642 метр бу Россиянең Гиннес рекордлары китабына кертеләчәк. Китапның вәкиле аның белән элемтәгә кергән инде. Бу турыда Рөстәм Инстаграмдагы язылучыларына сөйләгән. Нәбиев тауга үзлектән куллары көчен кулланып кына күтәрелә. Әйе, тауга менгәндә башкалар фақат аның янәшәсендә генә барган. Рөстәмгә бары тик тауга А пунктыннан Б пунктына кадәр кулларында менүен дәлилләүче видеоны гына күрсәтергә кирәк булачак. Ир кешенең батырлыгының дәлилләре бар. Хәзер эш аздан гына калган. Котлыйбыз. Казанның бер мәктәбендә директор башлангыч сыйныфтагы укучы кызларга хиҗаб киюне тыйган. Кызларның әтияниләре Казан башкарма комитетының мәгариф идарәсенә әлеге аңлашылмаучанлыкны хәл итүдә ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән. Конфликт сәбәпләрен ачыклаганнан соң башкарма комитет директор белән сөйләшү үткәрә. Һәм андый тыюларның урынсыз булуы турында белдерә. Конфликт хәл ителгән, балалар мәктәпкә лекечә яулыктан йөри. Ведомство аңлатуларынча, башка мәктәп директорларына да балаларны дини билгеләргә карап кимсетергә ярамагандыгы турында кисәтү ясаган. Казан Кремле дизайнер Лебедевнең Татарстан турындагы фикеренә үз бәясен бирде. Үзенең сентябрь аенда чыккан тапшыруында Лебедев Татарстан белән Казанның уңышларын билгеләп узды. Әмма шул ук вакытта Татарстанның мөстәкыйльлек белән мавыгып китүенә борчылуын да җиткерде ул. Татарстан президенты матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова әйтүенчә, Татарстанның мөстәкыйльлек, бәйсезлек уенында катнаша дип әйтү әдәпсезлек. Татарстанлар илнең бердәмлеге һәм үсеше өчен көн саен көч түгә. Әйткән сүз аткан ук, Артемийга үпкәләмәгез инде. 2021 ел Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы булачак. Бу турыда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына еллык юлламасында белдерде. Ул билгеләвенчә, республикада Татарстанда яшәүче барлык милләтләр вәкилләре өчен дә телләрне һәм мәдәниятне саклау һәм үстерү өчен барлык мөмкинлекләр дә булырга тиеш. Татарстанда руслар, чуашлар, удмурт, мордва, мари һәм башка халыклар яши. Президентның әлеге фикерен Татарстанның барлык милли диаспораларда хуплап кабул итте. Аларның кайберләре киләсе елда илдә санитар-эпидемиологик вазгыять яхшырган очракта үз халыклары мәдәниятенә кагылышлы өстәмә чаралар үткәрәчәкләрен дә белдерде. Ренат Закиров Бөтендөнья татарлар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе вазифасыннан китте. Комитетның яңа җитәкчесе булып Данис Шакиров билгеләнде. Аны коллективка Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Милли шура Милли советы вәкиле Васил Шайхразиев тәкъдим итте. Бөтендөнья татарлар конгрессын 2002 елдан бирле җитәкләгән Закиров киңәшче вазифасына күчте. Шакировка 31 яшь, ул Менделеевскида туган, Казан дәүләт университетын тамамлаган. Дөрес, конгресста үзгәрешләр кирәк, иң мөһиме хәзер аны бу системада инде күптәннән эшләүче кеше җитәкли. Конгресс алдында әле дә татар халкы стратегиясын эшләп бетерү бурычы тора. Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев җомга көнне пирамидада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында узган Яңарыш Республика фондының 10 еллыгын бәйрәм итү тантанасында узган 10 еллыкка нәтиҗә чыгарды. Шәймиев сүзләренә караганда, кыска гына вакыт эчендә шактый зур эш эшләнде. Һәм бу эштә 62,5 меценат, археологлар командасы, конструкторлар, реставраторлар, дизайнерлар көч түкте. 10 ел дәвамында фонд иганәчеләре Россия Федерациясенең һәм Татарстан бюджеты акчаларына республикада федераль һәм республика әһәмиятендәге һәйкәлләрен, Болгар Зөя утрау шәһәрчеген реставрацияләделәр, Болгар Ислам академиясын төзеделәр, Казан Изге Ана иконасы соборын торгызу эшләре төгәлләнеп килә. Шулай ук адымнар полилингваль проектын эшләтеп җибәрделәр. Дуслар, инде әйтеп узганыбызча, 2021 ел Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы булачак. Шуңа күрә Авани лаек. Ни дидең син? Анысы чуаш дусларыбыз аңлар дип өметләрем. Сүкпрә. Ә бусы ни? Мордва дусларыбыз өчен. Татарстанның төп җиде яңалыгы бу, бусы татарча. Сау булыгыз.